Исәнмесез турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова бүген программада. 2010 елгы хәл кабатланды. Бүгенге көнне уже яңгыр яумаса да, температурасы әз генә төшсә дә, ул уже ярдәм безгә. Урманнар белән бәйле катлаулы вазгыять кайчан тамамланыр? Динә Хисамдинова материалында. Салат күпер торак комплексында күптән көтелгән автобуслар йөри башлый. 62-нчы маршрутның схемасы үзгәрү белән бергә автомобильләр схемасы да үзгәрер. Яңа схема буенча узучы җәмәгать транспортында Илдар Сафиуллин да йөреп карады. Иске зират урынында ял итү урыны. Хәбәрләр зират янында урынында түгел бит инде. Алладан ият. Әлеге сәер хәлгә илгизчә күреп ачыклык кертергә тырышты. Йортларын сагынсалар да күңелләрендә курку хисе саклана. Туган йорт, конечно, шуңар күрә. Бөтен нәрсә переживать итәсең инде. 5 айлык газ шартлау сәбәпле җимерелгән йорт бүген нинди хәлдә? Бу хакта Алия Хәйретдинова. Быел Татарстан урманнарында чыккан янгыннар 2010 елга күрсәткечкә җитеп килә. Ел башыннан 14 очрак теркәлгән 160 гектар урман янып бетә. Идел буе федераль округында урманнарга ут кабуның 1596 очрагы билгеле. Айруча Башкортстан, Оренбург өлкәсе, Пермь краенда хәл катлаулы. Хәзер Татарстан урманнары ялкынланып янмый, урыны белән пыскып тора. Әмма көннәрнең суынып китүе әлегә урманчыларны сөендерми. Бүген хәбәр итүләренчә, көздә кыры киләчәк. Тулырак Динә Хисамдинова материалында. Лениногорск районында көчле җил чыгып, агач электр чыбыгына ауа, ышкыннан чыккан ут урманның 10 гектар мәйданын юк итә. Хәзер янгынны туктатканнар, якындагы тракт пунктларга куркыныч янамый. Быел Татарстанда урман посадкалары кыры үләнгә ут кабуның 750 очрагы теркәлгән. Табигатькә 5 миллион сумга якын зыян килә. Хәзер хәл республиканың көньяк-көнчыгыш районнарында катлаулы. Айруча Лениногорск, Әлмәт, Мөслим, Актаныш, Азнакай районнарында янгын чыгу куркынычы зур. Көріп тұрабыз, анда май айындан алып та бернинди яңгырлар юк иде. Куркыныч әйберләр китерә әле, анда аларның труднодоступный. Ягыннан безнең бит таулар башланды. Чиләбе таулары дип атала бит, Урал таулары башлана. Шунда караганда анда һәрбер ут яну безгә бик авыр сүндерергә туры килә. Монда өстәмә рәвештә авиация ярдәме җәлеп ителде ди урман хуҗалыгы министры. Урманнарны тәүлек буе һавадан, җирдән, хәтта космостан күзәтү эше бара. Күрше Башкортстан, Марий-Эл республикаларында чыккан янгыннар да игътибар үзәгендә, шикләрдә урман хуҗалыгы хезмәткәрләре кизү тора. Янгын таралмасын өчен 2395 километр чокыр казылган. Башкортстан ягында менә безнең икенче күршебез инде тоже анда зур янулар. Карап торабыз. Безнең инде Аллага шөкер елга ик безне бөлендерә алар белән бер ягындан озын гына елга булмаган урыннарда безнең шул разграничительный полосларын тикшереп торып ясап торабыз инде аларны. Татарстанда бу ел башыннан бирле гражданнарның урманга йөрүне шикләүче 4 күрсәтмә кертелгән инде. Аның соңгысы 22 август тәмамланды. Республика урман хуҗалыгы министрлыгы әлеге шикләүләрне тагын 21 көнгә озынайту турында тәкъдимне министрлар кабинетына җибәргән инде. Халык арасында профилактик чаралар үткәрүне туктатмыйлар. Чөнки бу ел урманда чыккан 14 янгынның ишесендә кешеләр гаепле. Берсе Сарман территориясында случай булды. Анда трубалар ураучылар электеләр, МВД алар белән заниматься хәзер итә. Шулардан зыян чыкты, ут чыкты. Икенче инде берсе беспечность дип аталабыз инде апат случайсында. Анда человеческий фактор, тәмәке тарту дигән ягындан, анарга административ ягындан эшләр барыла. Өченче инде несанкционированный отжиг, бу профессиональный телдә әйтсәң, порубочных остатков предпринимателей малого и среднего бизнеса Азнакай территориясында ул анарга тоже дознавательлар белән эшләр барыла. Бүгенге куркыныч вазгыятьтә Татарстан урман хуҗалыгында янгын сөндерү станцияләренең генә көче җитеп бетми диде министр. Волонтерлар һәм шәхси оешмалар ярдәмгә килә. Хәл әле көзгә кадәр кискен торачак. Климат буенча пожар опасный сезоныбыз октябрь урталарында гына бетә. Риски ул бит әле барыбер инде сохраняться итәләчәк. Октябрь урталарына кадәр без әле напряжен режимда эшләячәк. Может, чуть-чуть
Узган ялларда Алабуга районының Түбәнкама милли паркында янгын чыга. Тыюлыкның 10 гектарга якын урманына зыян килә. Якындагы лесная сказка лагереннән 23 баланы эвакуациялиләр. Бүген бу эштә катнашкан гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләренә Алабуга районы башлыгы рәхмәтен җиткерде. 6 кешегә бүләкләр тапшырыла. Динәк Самдинова, Марат Зәйдуллин, Яңа Гасыр каналы. Россиядә мәгариф өлкәсендә нәрсәләр эшләргә кирәк? Бүген бу хакта Мәскәүдә төбәк җитәкчеләре җыелып сөйләште. Бу очрашу илнең дәүләт советы утырышына әзерлек кысаларында Россия президенты хакимияте башлыгының беренче урынбасары Сергей Кириенко җитәкчелегендә уза. Утырышта Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов катнашты. Киңәшмәдә ул укытучыларына грантлар, мәктәптән тыш белем бирү, цифрлаштыру, яңа технологияләр, кадрлар әзерләү буенча фикер алыштылар. Татарстан президенты балаларга ашау әзерләү блокларын төзекләндерү һәм төзү мәсьәләсен шишәргә кирәклеген ассызыклады. Төзекләндерү белән генә шикләнмәскә бер типтагы проект булдыру зарур диде Рөстәм Миңнеханов. Моннан тыш һәр мәктәптә спорт үзәге һәм физик күнегүләр белән шөгыльләнү өчен заманча мәйданчыклар төзелергә тиеш ди ул. 1 сентябрьдән Казан читендәге Салават күпре микрорайонында 62-нче автобусның маршруты үзгәрә. Хәзер ул трак комплекстагы барлык социаль объектлар аша үтәчәк. Шул рәвешле җәмәгать транспорты микрорайонның 1 һәм 2 өлешләрен тоташтыра. Монда бүгеннән әзерлек бара. Ай башыннан тагын нәрсәләр үзгәрәчәк? Илдар Сафиуллин репортажы. Какие на сегодняшний день есть замечания? 62-нче автобус Салават күпер трак комплексының 1 һәм 2 өлешләрен тоташтырачак. Бу бик мөһим, чөнки микрорайонның 1 өлешендә яшәүче укучыларның күбесе 182-нче гимназиядә урын җитмәгәнгә, Салават күперенең 2 өлешендә урнашкан 188 һәм 189 гимназиясына йөриячәк. Яңа җибәреләчәк маршрут шул уку йортлары яныннан уза. Димәк, балалар, ата-аналар, укытучылар өчен дә уңайлы булачак. Автобус өчен 8 тукталыш ясалган. Алар һәммәсе социаль объектларга, шул исәптән мәктәпләргә якын урнаштырылган. Алина Сафина 2 бала әнисе, Салават күперендә 3 ел яшиләр. Хәзер любой җирдән барып була, и детский больницага, и взрослыйга, МФЦларга. Анда моңарчы безгә бик авыр буладыр, әниләр җыяу баралар иде, җә такси тотып. Хәзер бик уңайлы. Не хочется даже заводить машину. Йорт яныннан автобус узгач сырхауханәгә башка җиргә дә санаулы минутларда барып кайтып була. Ә шәхси машинага утырасы да килми. Бары тик шәһәргә чыкканда гына кирәк. Яңа маршруттан тыш уку ел башыннан Салават күперендә мәктәп автобусы да йөриячәк. Шуңа бәйле рәвештә юл хәрәкәтенә үзгәрешләр кертелә. Яңа маршрут буенча йөрүче автобусларның юлдагы схемасы инде уйлап бетерелгән диярлек. Хәзер икенче тагы бер төп мәсьәлә килеп баса. Җәмәгать транспортлары юлда тоткарлыксыз үтеп китсен өчен юлларда шәхси автомобильләрдән чистартырга кирәк. Моның өчен юлларда тукталышлар тыела дигән менә шундый махсус юл билгеләре куеп чыгарга уйлыйлар. Кайбер урыннарда бер якка гына хәрәкәт итеп булачак. Транспорт чаралары буҗра буенча йөрергә тиеш. Хәзер иң мөһиме мәгълүматны халыкка җиткерү. Круговое движение. Бер яклы хәрәкәт юлдагы хәлне уңай якка үзгәртә. Ул күпкә аңлаешлы булырга тиеш, тәртип урнашачак. Автобусларда тоткарлыксыз хәрәкәт итәр, кышын юлларны чистартырга да җайлы була. Салават күпере аша узучы 62-нче маршрутка 12 автобус чыгарыла. Салават күпере халкыннан күп мөрәҗәгатьләр булганга күрә шәһәр мэре Илсур Мэтшин 62-нче маршрутның схемасын үзгәртергә кушты. 62-нче маршрутның схемасы үзгәрү белән бергә автомобильләр схемасы да үзгәрә. Шуңа күрә монда яшәүчеләргә юл билгеләренә игътибарны артырга кирәк. Маршрут 1 сентябрьдән ачыла. Илдар Сафиуллин, Шат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Яшел үзәндә март аенда газ шартлау нәтиҗәсендә җимерелгән йортта төзекләндерү эшләре ахырына якынлаша. Сүтелгән 5 катның диварлары яңадан торгызылган, тәрәзәләр куелган, түшәм идәннәр җәелгән. Район җитәкчелеге йорт хуҗалары яңа елга кадәр күченә алачак дип вәгъдә итә. Әлегә алар Дәүләт торак фонды тарафыннан вакытлыча бирелгән фатирларда яшәп тора. Тулырак Алия Хәйретдинова репортажында. Тәрәзәгә килим дигәнем, аяклар кисле, утны җандырым дигәнем, ут юк. Әлфирә Мингалиева әле дә күз яшьләрен тыя алмый. Ленин урамындагы йортта ул 1974 елдан бирле яши. Фатиры 8-нче катта. Шартлау яңгырагач, аның да идәне җимерелә башлый, тәрәзәләре чатный, күршеләре ишеген каккач фаҗига булганын аңлый. Безгә зыян күләкмәде, потому что без глубже. Күршесе Фаина Боркина белән ул төзекләндерү эшләре барган йортка көн дә килә. Фатирларына менеп карый алмасалар да, эшчеләр белән аралашалар, тизрәк күченү турында хыялланалар. Бөтен нәрсә переживать итәсең инде. Күрәсең бит, кем ничек эшли, кем нәрсәне итә, кем ничек относится. Так что безнең даже мебель шул киш калды, без аны чыгара алмадык.
Шуны хәтле инде күңел тартамында әйтерлек түгел. Ну, ничек тырышалар кешеләр, кешегәлләр асанчылармыбыз. Ничек булып чыга, матур булсын, ризабыз. Шартлау яңгыраган йортның 7-нче каты. Әле 5 ай элек кенә монда идәне дә, түшәме дә булмый, диварлары җимерелеп ята. Бүген исә фатирларны тонырлык түгел, яңа тезелеп чыккан сыман, тип-тигез иттереп идәннәре җәелгән, диварлары обой ябыштырганны көтә, агач тәрәзәләрне заманчага алмаштырганнар. Бу йортта 50 гаилә яши, барлыгы 96 кеше. Шартлау вакытында шуларның 2-се үлә, 6-сы тән җәрәхәтләре ала. Фатирсыз калганнар вакытлыча Сәйдәшев урамындагы яңа йортка күченә. Төзекләндерү эшләре апрельдә башланып киткән иде. Ул чакта йортның 5 каты тулысынча сүтелә. Бүген алар яңадан торгызылган. Тәрәзәләр куелды, окон ярамалар, атакониклар куелды. Хәзер эштә барачак малярная работа. Окраска, плитка. Төзекләндерү эшләре белән генә шикләнмиләр. Бу йортта 22 елда капиталь ремонт ясаласы булган. Аны да башлаганнар. Анысы да охырына якынлашып килә. Бу эшкә республика бюджетыннан 83 миллион сум бүлеп бирелгән. С самого начала руководство районом Йорт хуҗаларын вакытлыча торакка күчергәндә булдырылганча булышты, кире йортларына кайтырга да ярдәм итәрбез. Волонтерлар да читтә калмас дип ышанабыз. Борчылырга урын юк, бу йорт нә дигән итеп төзекләндерелә. Зыян күрүче гаиләләргә район тарафыннан акчалата ярдәм дә күрсәтелгән. Икесе 100 мең, унысы 50 мең сум ала. Тән җәрәхәтләре алган 6 кешегә 20 мең түлиләр. Төзекләндерү эшләрен ноябрьдә тамамлыйбыз дип ышандырдылар. Димәк, киләсе яңа елны бу йорт хуҗалары үзләренең фатирларында каршы алачак. Яшел Үзән районыннан Алия Хайретдинова, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы. МЧС комплексындагы офис хуҗалары өлешләп акча кертеп фатир алганда алданучыларга ярдәм фондына судта тоттырган. Алар 100 миллион сум акча түләгән милекләренә ничек итеп кулак кагарга мөмкин? Реальное время интернет-газетасынан укыгыз. Камытамагы районындагы бер ял итү урынында кеше сөякләре чыга башлаган. Туристлар шушында фотога төшеп, сүрәтләрне интернетка урнаштыра. Әлеге күренеш җәмәгатьчелектә төрле фикер уятты. Әлеге парк Идел елгасы буенда урнашкан, сөякләр яр ишелү нәтиҗәсендә электә искә чыккалы торган булган. Хәзер паркка ял итәргә килүчеләр аны селфи ясау урыны да иткән. Тарихчылар әйтүенчә, монда 17нче гасырда зират булган. Илгиз Шәкүров материалы. Әллә хайван, әллә кеше калдыклары аунап ята. Һәм бу урынга теләге булган һәркем килә ала. Кешеләр монда фотога төшә, ял итәләр. Чөнки бу ярның өстендә генә моның өчен махсус урын булдырылган. Өстән Идел елгасына искиткеч манзара ачыла. Монда эскәмияләр, ит кыздыру өчен мангаллар тора. Менә бер кыз фотога төшә, әмма ул кеше сөякләре өстендә басып торганын беләме икән. Шундый фотоларны яшьләр интернетка куя. Бу урынны туристлар ярата ди Камытамагы халкы. Үзләре монда сирәк йөриләр икән. Ну, сум кабер булгач бит инде дөрес булса инде мөселманча булмый бит инде исламча дип әйтегән. Барда инде Казаннардан күп киләләр бит кеше, безнең матур урыннар монда. Килүчеләр күп инде, килеп сораучылар. Ну, дөрес түгел инде. Дөрес түгел, юк, бер риза түгел. Гомумән, кеше күп була торган урын бу. Менә янәшәдә генә эш гөрли, мондагы ял итү комплексы кунак йортлары төзи башлаган. Ә яр юылган сайын чыккан сөякләр кешенеке диләр Камытамагының туган якны өйрәнү музеенда. 17 даже 19 века. Там 17-19 гасырда анда зират булган. Хәзер менә ярлар ишелә һәм сөякләр килеп чыга. Ул җирләрдә төрле табылдыкларга да юлыктылар инде. Без зират өстендә урнашкан ял итү урынының җирле үзидарә территориясе булуын ачыкладык. Бу хакта капка янында эленеп торган белдерүдә язылган һәм бу урын Бөек җиңүнең 70 еллыгына багышланган парк булып чыкты. Аны әлеге үзидарә составында булган кешеләр сорау буенча ачканнар. Мангал белән беседкаларны да алар куйдыра. Бүтән кешегә менә жал итәргә урынбыз юк. Бу идея менә монда. Без шулай Волганы күрү өчен кайталар кешеләр, туристлар, менә алар анда туктыйлар. Шунарга ясадык инде без. Бу урынга эскәмия, мангаллар куйганда беркем дә монда сөякләр гел чыгып торыр дип уйламаган. Туристлар да селфи ясау урынына әверелдерер дип башларына да китермәгәннәр. Камытамагы башкарма комитетында хәзер чара күрәчәкләрен әйттеләр. Ул вот шул язуларны укыдык, анага, конечно, игътибар итәбез. Кешеләр белән сөйләшербез. Кешеләр белән карарбыз, ничек ул эшләрне андый гулянкалар штук булмасын дип, ансын эшләп карарбыз да. Борынгы зират өстендә ял дәвам итәрме? Әлегә сорау ачык кала, әмма үлгәннәрне шулай борчу дөрес түгел икәне көн кебек ачык. Камытамагы районыннан Илгиз Шәкүров, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Төзелеш
Эш башларга я фатирда бүлмәләр урынын үзгәртергә рөхсәт алыр өчен барып гариза язарга кирәкми. Хәзер аны дәүләт хезмәтләре порталы аша онлайн юллап та җавап алырга мөмкин. Быел республикада электрон хезмәтләргә тагын 70 өстәлде. Аларны 16 оешма һәм 44 район тәкъдим итә. 2022 ел ахырына социаль әһәмияткә ия хезмәтләрнең барысында электрон форматка күчереп бетерү бурычы тора. Аларны файдаланучылар да арта. Узган ел дәүләт порталы аша 300 миллион эш башкарылган. За месяц небольшим с момента вывода услуг через портал уже было подано более 1000 заявлений. Яңа төр электрон хезмәтләр буенча бер айда 1000-нән артык гариза тапшырылды. Аеруча хезмәт һәм мәшгульлек, җир һәм мөлкәт мөнәсәбәтләре министрлыклары, мәдәни мирасын саклау комитеты хезмәтләренә ихтыяҗ зур. Уңайлылык белән бергә яңа формат документлар тапшыруга сарыф ителгән вакытны да киметә. Ел ахырына кадәр тагын 44 хезмәт электрон төргә күчереләчәк. Дәүләт думасына депутатлар сайлауга айдан азрак вакыт калды. Әлеге кампаниядә катнашучылар өчен актив чор бара. Сайлаучылар белән аралашу, агитация, дебатлар. Дәүләт думасына сайлауда 14 партия теркәлгән. Шулай ук Татарстанда бер мандатлы 6 округтан 53 кандидат катнаша. Бүген президент Владимир Путин катнашында Мәскәүдә Бердәм Россия партиясенең съезды узды. Алар анда халык программасын кабул итте. Партияның федераль җитәкчелеге дәүләт думасына депутатлыкка кандидатлар төбәк вәкилләре. Съездга бөтен илдән 400 делегат җыела. Татарстаннан Рөстәм Миңнеханов җитәкчелегендәге 12 кеше. Съездның төп темасы партияның дәүләт думасына сайлауга барачак халык программасын раслау. Все прошедшие недели вы активно работали в регионах, муниципалитетах, на местах, общались, говорили с избирателями. Мы с вами знаем, насколько важен такой прямой, заинтересованный диалог. Только так можно услышать людей, понять их проблемы, заботы и включить, соответственно, предложения, инициативы граждан в предвыборную программу партии. Халык тәкъдимнәрен партияның сайтында очрашуларда мобиль кабул итү пунктларында җыйдылар. Ил буенча үз тәкъдимнәрен 1,5 миллион кеше юллый, Татарстаннан 7000 гозыр һәм тәкъдим кергән. Республика халкын барыннан да социаль сәясәт төзекләндерү, юллар, балалы гаиләләргә ярдәм итү мәсьәләләре борчый. 8-нче дәүләт думасы сайлаулары активлашты. Бик күп очрашулар, митинглар, пикетлар, Бердәм Россия партия тарафыннан башка партияларда бик актив катнашалар. Димәк, халкыбыз битараф түгел. Бүгенге съездда президент халык белән очрашуларда күтәрелгән кайбер мәсьәләләргә аерым тукталды. Моңарчы пандемия белән бәйле рәвештә кече һәм урта бизнесны вакытлыча тикшермичә тордылар. Владимир Путин бу чикләүне 1 елга озынайтырга тәкъдим итте. Поддерживаю предложение продлить на следующий год мораторий на плановые проверки малого бизнеса. При этом, конечно, не только сельского малого и среднего бизнеса, а во всех отраслях экономики. И в целом прошу коллег на всех уровнях власти относиться к поддержке предпринимательства как к важнейшей общегосударственной задаче. Аерым бер тема авыл хуҗалыгы һәм андагы җитештерүчеләр. Больше внимания поддержке фермеров, малого бизнеса населения, включая развитие ярмарок и точек нестандартной торговли во всех регионах России, где фермеры могут напрямую, без посредников, продавать свою продукцию. Отмечу также, что реализация этих мер окажет влияние и на снижение цен на продукты питания. Авария торакта яшәүчеләрне күчерү өчен федераль бюджеттан 45 миллиард сум бүленәчәк. Авиацияны яңартуга 340 миллиард сум каралады президент. Ә урманнардагы янгыннар белән көрәшкә төбәкләр өстәмә 24 миллиард сум алачак. Нам нужно извлечь уроки, кардинально усилить систему лесоохраны. Прошу правительства детально отработать этот вопрос. Важно четко определить полномочия уровня власти в этой сфере. Предусмотреть нормативное оформление механизмов своевременной помощи регионам со стороны МЧС и других ведомств при возникновении чрезвычайной ситуации. Телевидение, радио һәм газета битләрендә агитация дәвам итә. Бүген безнең телеканалның зур студиясендә беренче дебат узды. Анда дәүләт думасына сайлауда теркәлгән 6 партия вәкиле катнашты. Бүгенге очрашуда халыкка социаль ярдәм чаралары турында фикер алыштылар. Тулырак алдагы репортажда.
В распоряжении каждого из вас по 35 секунд прямого эфира. Чыгыш ясаучылар алтау, һәрберсенә 3 сорау, җавап бирү өчен 4 минутта 5 секунд гомуми вакыт бирелә. Бүген Яңа Гасыр каналында турыдан-туры эфирда дебатлар башланды. Открытая площадка. Үз фикерләребезне әйтәсе килгәнне халыкка җиткерү өчен бу ачык мәйдан. Сайлаучыларга фикереңне белдерү өчен һәрберебезнең мөмкинлекләре бер төрле. Так как опыта нет. Минем дебатларда катнашу тәҗрибәм юк. Беренче тапкыр чыгыш ясыйм. Коллегаларым да тыңлыйсы. Шул ук вакытта фикерләрне сайлаучыларга җиткерәсе килә. Һәр дебатта аерым тема билгеләнә. Бүгенгесе халыкка социаль ярдәм чаралары турында. Әниләргә, балаларга, мөмкинлеге чикле кешеләргә ташламалар, аларга ия булу өчен документлар җыюны ничек ансатрак итәргә дигән мәсьәләләр күтәрелде. Мы привыкли быть краткими и емкими. Кыскалык һәм төгәллек ул экология принципларының берсе. Бу энергияны юкка сарыф итмәскә, эфир вакытын тотрыклы файдалану өчен кирәк. Для меня как психолога. Минем беренче чыгыш ясавым һөнәрем буенча психолог, көндә кешеләр белән аралашам, борчылмыйм. Фикерләремне тамашачыга җиткерә алдым дип уйлыйм. Исегезгә төшерәбез, Дәүләт Думасына сайлауда 14 партия теркәлгән. Татарстанда бер мандатлы 6 округтан 53 кандидат катнаша. Дебатлар турыдан-туры эфирда 40 минут бара. Икенчесе иртәгә кичке 6 туларга 10 минутта башлана. Фәйрүзә Мәҗитова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Яңа Гасыр телерадиокомпаниясенә танылган журналист һәм җәмәгать эшлеклесе Максим Шевченко килде. Ул туган телләрне һәм милли мәгарифне үстерүгә ярдәм итү белән билгеле. Яңа Гасыр телеканалында Максим Шевченко телестудия һәм яңалыклар редакциясенең студиясе белән танышты. Шулай ук Семпней тапшыруына интервью бирде. Әңгәмә барышында Россиянең милли төбәкләрендә ил халыкларының телләрен һәм мәдәниятен үстерү өчен кирәкле шартлар булу-булмау турында фикер алыштылар. Тулысынча бу әңгәмәне якшәмбе көнне Семпнейда карый аласыз. Если это естественное право человека ощущать себя принадлежащим к определенному этносу. Һәр кешенең үз милләте бар, ул үзен кайсыдыр милләт вәкиле дип атарга хукуклы. Демократик җәмгыять әлеге мәнфәгатьләрне кайгыртырга тиеш. Үзеңне татар яки рус итеп тою, кешегә иркенләп шул телдә аралашырга, телне өйрәнергә мөмкинлек бирә. Значит, возможность для человека комфортно говорить на этом языке. Иртәгә танылган драматург һәм сәясәтче Туфан Миңнуллинның туган көне, аңа 86 яшь тулган булыр иде. Бу уңайдан бүген Татарстан Дәүләт Совет рәисе урынбасары Марат Әхмәтов һәм депутатлар Туфан Миңнуллинның музей йортына килде. Ул Кама Тамагы районының Улы Марат Хуҗа авылында урнашкан. Депутатлар музейдагы экспонатлар, фотодокументлар һәм Туфан Миңнуллинның шәхси әйберләрен карады. 1984 елда Туфан Миңнуллин беренче тапкыр ТАССРның югары советына сайлана. Татарстан Дәүләт Советының 4-нче чакырылышында депутат була. Бай әдәби мирас калдырып китә. Бүген кунаклар драматургның һәйкәленә дә чәчәк салды. Бик көчле сәясәтче дә иде. Ул курку белмәс, йөрәкле, тәвәккәлле һәм саллы сүзле һәм милләт җанлы шундый безнең бөек шәхесебез иде. Без аның бүген дә менә республикабызның Дәүләт Советы трибунасында аның җитмәвен сизәбез. Дөрес, андый кешеләр республика язмышындалар һәрчак кирәк булган, андый кыю йөрәкле кешеләр. Менә бүген дә без аны сагынып искә алабыз һәм бүген инде килүнең сәбәбе дә иртәгә аның туган көне бит. Менә бер шушы яраткан бөек шәхесебезне депутат буларак та, милләт җанлы инде безнең драматургыбыз буларак та аны искә алырга килдек. Мин Олимпия чемпионы булуыма әле дә ияләшә алмыйм. Ратушыда Казан мэры Илсур Метшин белән очрашуда Марта Мартьянова шулай дип белдерде. Ул анда әнисе Наилә ханым белән килгән иде. Шәһәр башлыгы спортчыны алтын медале белән котлады һәм яңа җиңүләр теләде. Шундый көчле рухлы кызны тәрбияләгән Наилә Мартьяновага да мэр рәхмәт белдерде. Башта әнисе кызының мавыгын өнәп бетермәгән булган фехтованиене ир-атлар спорты дип уйлый. Уңышларын күргәч тынычлана. Хәзер Марта Казанда аягын авырттырганнан соң тернәкләнә. 17 августта ул тренер Евгений Ломтевка кияүгә чыкты. Спортны ташарга җыенмый. Шәхси беренчелектә алтын медаль яулау уе белән яши. Очень заслуживает уважения, заслуживает восхищения. Сез хөрмәткә, соклануга лаек үсеп килүче буын өчен үрнәк булып торасыз. Үз максатларыңа уңышка ирешү өчен тырышып эшләргә кирәк. Олимпия медале шул тырышлык өчен зур бүләк. Андый җиңүләр күбрәк булсын дип телим.
Болгар Ислам академиясына быйыл беренче тапкыр Чечня һәм Кабарда-Балкардан да студентлар киләчәк, шулай ук Кемерово, Новосибирск, Ульяновск өлкәләре һәм Удмуртиядән студентлар кабул иткәннәр. Академия ректоры вазифаларын башкаручы Айнур Тимирханов сүзләренчә, уку йортында Россиянең 20-гә якын төбәгеннән, БДБ илләреннән һәм Гарәп әмирлекләреннән студентлар белем ала. Быел Индонезия һәм Алжирдан укырга керергә теләк белдерүчеләр булган. Магистратурага ислам фәннәре юнәлешенә 25 укучы кабул ителгән. Конкурс буенча бер урынга 4 кеше туры килә. Докторантурага килгәндә 10 урынга 15 кешене кабул иткәннәр. Безне аеруча докторантурага кергән шәкертләребез нык шатландыра, чөнки аларның сыйфат дәрәҗәсендә белем дәрәҗәләре, гарәп телен белү дәрәҗәләре бермә-бер югары булды. Һәм шуңа күрә без инде аз гына күбрәк кабул итәргә булдык. Районынан күңелле яңалык алдык. Мондагы Чистая Луга тыюлыгына зур ак төстәге 6 член килгән. Тыюлык хезмәткәрләре аларны Степной күлендә күреп ала. Ак членнәр кызыл китапка кертелгән. Шуның нәтиҗәсеме соңгы елларда республикада аларны күбрәк очрата башладылар. Бер юлы 10 кышны 11 район сулыкларында күрергә мөмкин. Әлегә шундый яңалыклар иде, кичләребез матур үтсен, исән мин булыйк. Сейчас или дороже. В августе берите Nissan от 999 тысяч рублей. Узнайте подробности в автоцентре РРТ. Звоните 4 пятерки 3 единицы. Вклад 6 звезд. До 6% годовых. Откройте вклад в офисах Акбарсбанка. Подробности на akbars.ru. Каждый завтрак может стать особенным, если на столе сливочное масло Акмай. Акмай – все как по маслу. Начинайте получать пенсию на карту «Забота». Вернем до 1000 рублей от покупок лекарств и продуктов. Оформите карту на сайте akbars.ru или в офисах банка. Bayram konserti. Qatnashchilar Zaynab Farhiddinova, Filus Qohirov, Vil Usmonov, Marcel Vag'izov, Zarina Hasanchina, Ilgiz Muhiddinov, Olina ham Ozod Karimovlar, Ilnar Miranov, Ilusa Xujina, Ilgiz Shayxraziyev, Zulfat Zinnurov. 30 август. Филармония. Хирургическое лечение в стационаре «Здоровье семьи». Высококвалифицированные хирурги. Современные операционные, комфортные палаты. Казань, 2-я юго-западная, 35. 27 августа выставка продажи товаров для здоровья в Казани. Новейшие аппараты для лечения дома и витаминные комплексы. Все для решения проблем со сном, с мужским здоровьем и болях в суставах. Приходите 27 августа в ДК «Химиков» с 10 утра до 14:00. Бомбические цены на товары месяца. Конфеты «Самые умные» 249 рублей 99 копеек. Чай «Ахмат» 139,99. Кофе «Жокей Триумф» 99 рублей 99 копеек. До встречи в Находке. Срок акции до 30 сентября 2021 года. Подробности у продавцов. Акбарс домнан Qozondagi фатирларга ипотека 3,9% башлап. Һәр кем өчен һәм бөтен чоргада. Газиз милләттәшләр, 30 август Галиәскәр Камал театры янындагы мәйданда көндезге сәгать 11-дә Уйнагыз гармуннар бәйрәме. Бәйрәмнең махсус кунаклары Россия төбәкләреннән түгәрәк уен бәйгесе җиңүчеләре, Татарның иң популяр фольклор төркемнәре, халкыбыз яраткан җырчылар Айдар Галимов, Фирдүс Темаев, Казан бию ансамбле, татар дөньясында танылган гармунчылар, җырчылар, биючеләр катнашында узачак тамаша сезне көтә. Хөрмәтле театр сөючеләр, Галиәскәр Камал театры сезгә шәһәр һәм республика көне уңаеннан 25 августтан 29-на кадәр үзенең иң популяр спектакльләрен тәкъдим итә. Билетлар сатуда 12 яшьтән өлкәннәр өчен. Данила Мастер. Памятник за 7 дней. 202 38 32. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым. Җөмһүрият безгә салкын һава массалар үтеп керде, температуралар түбәнәйде. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулы Азнакай Әлмәттә болытлы көн 28 градус җылы. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама Яршалы Алабугада аязучан болытлы һава температура 24 градус. Төньяктан Актаныш Шәгырҗи Менделеевскида алмашынучан болытлы һава җылылык 23 градус. Төньяк көнбатышта Арча Кукмара Балтачта болытлы температура 22 градус.
Көньяк көнбатышта Болгар буе чүпрәледә аязучан болытлы һава, явым-төшемсез 23 градус җылым. Чистая нурлы Томады Ширмешәндә сүрән көн 24 градус җылым. Төнлә республикабызда 15-17 градус җылым. Җил көнбатыштан уртача тизлектә. Башкалабыз Казанда болытлы көн 23-25 градус җылым, җил көнбатыштан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 754 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 54%, җирнең магнит кыры тыныч. Һава торышы турында әлегә менә шулар иде, исән имин булыгыз.